Сіз Шаян ТВ телеканалында түйме тапшыруын қарайсыз. Бас, тезірек бас дейбіз. Біз әлігі тапшыруымызны мен Рузал Ахмадиев башлайбыз. Біз бүгін тапшыруымызда бірінші қарашқа бірде бәйлі болмаған вақиғалар һәм фактлар арасында логик ілімтәлер урнаштырашақбыз. Әлі алайғына да түгіл. Әлігі ілімтәлерні урнаштырып, біз музыкаль сұрауларға жауап табашақбыз. Тапшыруымызда жеңерге тілесегіз, әлбәтті яқшы кәйіф музыкаль эрудиция һәм инде әлбәтті қаршыдағы түймеге тез басу сізге ярдәм етешек. 2021 елда ең популяр сөз нендей болды деп ойлайсыз? Коронавирус түгіл. QR-код түгіл, тігірмен түгіл, TikTok. Шуңа күрә біз енді тапшыруымызға татар дүниясында танылып үлгерген, яки танылып келуші тиктокерларны шақырдық, хәзір алар белән танышачакбыз. Менә минем уң ягымда бик көяз генә киенеп утырган җегетләр командасы һәм инде аның беренче катнашучысы Айнур нинди бийек фамилия Мырзаханов. Әйінді TikTok аудиториясы һәм Instagram аудиториясы аны Мунчес кебегрәк біле, һәм 21,000 кіші аның аудиториясы шын татар егеті, һәм аның білен бір командада Шаян ТВ телеканалы алып барушысы Әмир Исрафилов. Сәлем, дуслар. Сәлем, барыңызға да. Икенче команда белән ұзаққа сузмыйча танышабыз. Мында инде бик TikToklарда шулай ук татар TikTokында айрыша популяр булган Олеся Дмитриева, ягъни аны Лесная дип беләләр, күп кырлы шәхес, корреспондент, журналист һәм әлбәттә инде TikToker. 10 меңлек аудиториясы бар һәм аның белән бергә бүген җиңәргә булышачак. Шулай ук Шаян ТВның иң мөлаим егетләренең берсе Әнвәр Хәйретдинов. Сәлем, дуслар. Сәлем. Командалар белән таныштык, инде хәзер беренче турга да күчәбез. Бірінші тур сөзсіз жыр деп атала, һәм инде командаларыбызға экрандағы рәсімдерге қарап, нендей жыр турында сөз барғанын білірге керек булачак. Дөрес жауап, 1 балл, ихтибар экранға бірінші сұрау. Менә әлеге жыр, нендей жыр микән командалар? Бір анда фотографияда мен, да? Бұл татарша жыр бесін дейме? Бүтінсі татарша жыр. Хатико календарь. Һәр бір рәсім, ол бір сөз. Бұл бірінші фотографияда. Шыршылар бітелі бар, точно. Әйе. Шыршы. Біз сені сағынып күттік ел бойы. Фотографияда да барбыз, что ли? Типа біз, как будто... Біз бейтейінді, мәлі мұнда біз. Мен өзімдігіне көрдім, бүтін кішілерді көрмедім. Сенің тұрмышында ешілай болу, өзіңді ғана көресің, башқаларını көрмейсің. Міне, шулай енді ол TikTok-ны түшіргенде ғадетте өзіңді ғана көресің. Әфәрин, дұрыс жауап, тыңлап қарайбыз. Менімді еш шексіз, дұрыс жауап. Әйе. Аның қарекетлері де бар бейді. Алар білделер, получается. Әйе, бұл бейт Шурелінің жыры. Демек, 1-0 әліге есеп. Егітлер, әйдегіз, жиылдық. Екінші рәсімі. Жеңінірек бұсын үшін сізге айтам, барлық жырлар да алар қыш білән, қар білән, яңа йыллар білән бәйлі. Урамда қар бар, өйдә қар юк. Шулай, Ирақ, әйе нешек бірәк бұл дейінді ол? Урамда қар бар, Мен мұның мәғнесін аңладым, жырын айтамын. Үйде тышта буран болса болсын, үйде буран болмасын. Шынында, урамда буран, үйде рәхәт, тыныш деп қобыл етебіз ме? Әйе. Қобыл етебіз. Дұрыс жауап найдегіз тыңлап, барайық. Бұл дәвәне қарай тұрған клиплар. Әйе. Анда лимузин. Балалар. Мұны Ренат Рахматуллин жырламады қызған шақыр. Мен Ренат Рахматуллин жырларына білем. Оның башқа жыры бар еді, тұқта яңыр тұқтайын, һәм тұқта қор, тұқта қар, яума сен, міне қыш турында жыры. 2-0 әліге есеп, біздің тағын бір бириміз бар. Егітлер, әйдегіз, тағын бір тапыр қарайбыз, һәм білірге тырышабыз.
Мен мұны білем енді. Тукта яңгыр. Yok. Қарлар яуатын ғына, көңілім сиңа ашқына. Ұшып келер кәм янарма. Салават Фатхаддинов, Салават Закиш Фатхаддинов ижатынан әлігі жыр. Сіз әйткен, білмеймін, дұрыс ма, жоқ ма? Қазір білешек біз. Тыңлап қарайық. Қызғанышқа қарсы мұнсында Ринат Рахматуллин жырламады дегендер Болмады шол. бірнеше әтіп болмайынды. Әлігі турда енді зур исәп білән сіз жеңесіз. Олеся, Әнуар, сіздің команда олға кете 3-0 әліге исәп. Әйдәгіз екінші турда күшілерек бұлдырға тұрышық. Екінші турға күшәбіз. Бірінші тур тамам, һәм инде икенче турга күшәбез. Ул безнең интернет белән бәйле, сезгә әлбәттә бик якын тема. Һәм әлбәттә, менә кичкенә чакта сез яздыгызмы, юкмы икән Кыш бабайга хатлар, шуның турында беләсез килә иде. Булдымы андый хәлләр, юкмы? Әлбәттә. Язайдык, Язайдык. Яздым, Нәрсәләр 12 сорап? яшь уже взрослый почти. Нәрсәләр сорап язырга туры килде? Роботлар. Роботлар? Тормышка аштымысың? Бирделәрме? Бүләк итте Кыш бабай. Кыш бабай алып килдеме? Ярар, тагын Телефон. Телефон. Вакытта бик популяр иде телефон чыккан вакытлар. Ага. Телефон сораган хәтердә. Һәм ул Alcatel минем һаман. Nokia. Ага, яхшы. Әйе. DVD дисклар. Кинолар белән һәм Ринат Рахматуллин җырлый. Ай, моның хәтле пиар бер кошанда булган иде хәтта Ринат Рахматуллин. Рәхмәт әйтер. Әйе, Мерси нәрсәләр? Мин машиналар сорадым. Управляем. Булай, дистанционный управление. Беләсезме, сезнең тагын язылган хатларыгыз килеп иреште миңа, дөресен генә әйткәндә, менә Айнурның хаты килеп иреште. Без Кыш бабай белән Элемтәдә менә бер хат язган булган икән. Мин Аксель группасы белән җыр яздырасым килә дигән. Кайчан менә 8 яшьтә шундый аның теләге булган. Булды бит инде. Менә тормышка ашты. Яздым. Аннары хөрмәтле Кыш бабай, мин ай былбылым җырын бик яратып тыңлыйм. Шул җырны үскәч башкарасым килә. Булды. Рәхмәт Кыш бабайга. Кыш асыда тормышка ашты ди. О, менә бит афәрин. Әмир, синең монда бер ничә яшьтә язгансың? Белмим, язырга өйрәнгәч 6 яшьтә бугай инде, аңламамча. Шаян ТВ-га алып баручы булып урнашасым килә. Тонсыда тормышка ашкан каралы. Ярар. Алисига кызыктыр бәлки нәрсә язганын. Тоттар балалар телеканалының җитәкчесе буласым килә. Алиси язмыйлар бит инде. Монда бит инде бар җитәкчеләр, әйбәт җитәкчеләр. Әзрәк уйларга кирәк бит инде. Әле башмаган. Андый теләк бармы әллә берәр? Әлбәттә. Ярар. Бу сезнеке түгел икән. Бу башка кешенеке килеп чыкты бит әле. Гафу итегез. Монда башка Әнвәргәдерме? Юк, Әнвәрнеке куя әле. Кор бабай буласым килә. Әнвәр 7 яшь. Ярар, барысы да тормышка ашкан кебек. Әйдәгез, мин сезгә хәзер икенче турның кагыйдәләрен аңлатам. Икенче турның кагыйдәләре бик тәгади, мин әйткән сезгә интернет белән бәйле дип. Ул да булса Яндекс бар, Google бар, һәм инде әлеге эзләү системаларына сез җырның эштәлекләрен генә язсагыз да, ул сезгә нинди җыр кирәк икәнен чыгара. Тик татар телендә бераз монда проблема бар. Шуңа күрә без сезгә мөрәҗәгать итәбез, хөрмәтле командалар. Без сезгә җырның әзрәк эштәлеген сөйләячәкбез. Сез инде әлеге җырның исемен яки кем җырлаганын белергә тиеш буласыз. Окей, Гөлгенә, беренче сорау. Окей, Гөлгенә. Кичә дискотекта бер җыр куйдылар. Без аңа рәхәтләнеп биедек. Аны бер кыз башкара. Ул җырчы да, блогер да, тиктоклар төшерә. Исеме Лилия, әллә Ләйлә инде. Юк, ялгыш әйтәм. Татар исеме түгел ул. Үзе татар кызы булса да. Җыры русчалы, татарчалы, бер юлында малай ди, бер юлында принц. Малай на белом барсе. Малай на белом барсе, ничек әле ул?
Кажется мне, принцип на коне. Ага, онда буа турында Бір сөзді yok, Ринат Рахматуллин турында бір сөзді yok. Онда Мен Мамадыш шул жырны бар, білем. Анда Мамадыш, Шалы турында, Саба бар. И Кукмар турында. Нишкелі, малай на белом барсе, Малай на белом барсе. Кажется мне, принцем на коне, малай на белом барсе. Қобыл етілді Да, сізді. былай. Ура! Бұлай бітті, қобыл етілді. Дұрыс жауапны тыңлайбыз. Сіздің сұрау бойынша бір жауап табылды. Малай на белом барсе, кажется мне принцем на коне. Малай на белом барсе, малай на белом барсе. Кажется мне принцем на коне, малай на белом барсе. Енді Айнур, мындай триумфтансың сен енді тілеген кішіңе сәлем жібер аласың. Міне біздің камера, әйме. Рахмет бек зор. Список зор бұғай. Список. Әне Мәйтем Аяз, Дәвенелер, апам, Жизня абы, Ильдан, Диана, Эмилия абы, Альбина, Миран, Туған апа, Дау абы, Северина апа, Настя, Гульфия Мансуровна, Лейла Накипов, Далегин, Захурмат, Фейда Гаравина, Мухаммад Фарич, Нияз Мансур, Чазат Айдаш, Булат, Рамиль, Эмиль, Ильяс, Айрат, Самат, Айдар, Элина, Камиль Ганиев, Камиль Шакиров, Илья, Женя, Азат, Гузель апа, Вика, Ксюша, Алина, Сафликс, деген кішілерге сәлем бересі келем. Бұл бейт аңлауымша тігі жерден, әйме? Рудольф Нуриев, Татарстан. Бұл Айнұрның достлары дейді. Айнұрның достлары. Сәлем сізге Айнұрдан қобыл етіп алығыз. Һәм енді сізіне үшін күңілден яңа ел білән тәбрик ите Айнұр деген достығы сол сізіне ярата һәм қонаққа кетіп қала. Окей гүлгіне. Жырны іске түсіре алмын. Оны бик шибер хотын қыз башқара. Өзі инде күптен жыршы боларақ танылса да, күптен түгіл актив блогер болып кетті. Хәтта псевдонимы да бар, Жиләк Қышытқанова. Жырында еш шоғын іске түсіре. Юк, ешлеген түгіл. Ялғышам шул еш шоғында көрген су шығанағын. Олар юғалмазды, халық мыңнарында, гармун тіллерінде қолырды. Тобырға бұл шәл шул жырны хиш іске түсіре алмын. Дегітлер? Кеңешірге мүмкін? Аха. Предположение. Ойларға мүмкін, ләкин басы фикір ертірге мүмкін. Мен мұны жырлаушысын білем, Лейсен Гимаева. Жырлай. Әйе. Деп ойлайсыз? Ешлігім шешмәлері түгілді. Нендей жырсың? Олай демеді ол? Алайса ешлігім шешмәлері. Еш шақтағы су шағанағы турында. Ешлігім шешмәлері. Ешлігім шешмәлерім. Әйе. Нешкәлі ол ешлігім шешмәлері ерақта қалды балық бестесінде. Яқшы аңлады, қобыл етілді. Әнөрсіз келішесіз ме? Келішейін. Алейс апағыз біле. Яқшы, әйдәгіз дұрыс жауапны тыңлап алайық. Сіздің сұрау бойынша бір жауап табылды. Ештеген шешмелері Ирақта қалдың мұңларында Ауылда армун тіллерінде Қалыру. Юғалмас шешмелері Бұл харекетлер бүтінісіне бар, бүтіне бірге бар. Шешме су білен қойындым һәм салқын. Салқыны. Әйе. Демек, исәп әлігі турда бірге бір, біздің әлі сұрауларымыз тамамланмады, жігітлер, қызлар. Тағын бір сұрауымыз бар. Окей, Гүлгіне, үшінші сұрауыны яңғырат әлі. Окей, Гүлгіне. Бұл жырны башқарушы жыршыны интернетта еш көрәм мен. Ләкин тиктокта түгел, инстаграмда. Ул әлі инстаграмда гіл хатының ике қызын я этекемәлні күрсәтергә ярата. Жыры шын барлық турында, түгелрәге шуның үтеп бару турында. Басылмады. Біздің кнопкаға Басырақ, әйбетлен басырақ керек, әйе. Данир Сабиров. Айли замана өтіп бара. Айли замана өтіп бара. Біздің заман өте кейті, тикток заманы келі. Деп жырларға керек болғандар Данирға. Әйдәгіз дұрыс жауап болса, қазір нәқ шол жыр яңғыраяша. Сіздің сұрау бойынша бір жауап табылды. Заман өтіп барады, һәм шул оң келгеш, шул ой келгеш, қостенлер егіреді. Демек, исәп
икеге бер әлеге турда һәм рәхмәт Гөлгенәгә әлеге сораулары өчен. Без киләсе турга күчәбез. Димәк, киләсе тур аңла мине дип атала. Һәм инде хәзер команданың берсе өлкәнрәге колакчыннар кия, ә инде балалар экранда барлыкка килгән җыр исемнәрен аңлатырга тиеш булалар. Аңла мине һәм башлыйбыз лидерлардан Олеся Әнвәр сездән. Колакчыннарны кия аласыз һәм инде без сезгә анда музыка куячакбыз. Ә инде Әнвәр, сиңа экранда барлыкка килгән җыр исемнәрен аңлатырга кирәк булачак. Әзерме? Әзер булсаң, синең 1 минут вакытың бар. Әзер. Каты иттереп кычкырырга ярый. Һәм әлбәттә аңлатырга ярый. Рәхәтләнеп башладык. Вакыт. Беренче. Бер. Биш. Беренче. Биш. Беренче. Беренче. Bir kişi. Беренче. Беренче. Кар. Кар. Kor. Кар. Беренче кар. Birinci kor. Әйе. Икенче сорау. Кар бөртекләре. Кар. Kor. Кар бөртекләре. Kor. Бөртекләре. Jipşik. Кар бөртекләре. Кар. Kor. Кар бөртекләре. Бер. Karlı şırşı. Кар бөртекләре. Бер. Kor. Кар. Бер. Bir. Бөртекләре. Төшереп Бөртекләре. була, әгәр белмәсәгез. Birinci. Yok. Anlamıyorum. Кар бөртекләре. Кыш бабай. Kış babay. Кышкы матурлык. Матурлык. Matur. Матур. Кышкы. Matur şırşı. Кышкы матурлык. Кышкы матурлык. Кышкы соққан. Жылы. Кышкы. Жылы. Кышкы матурлык. Келесіз. Вакыт тамам. Әфәрин сезгә, булдырдыгыз 2 дөрес җавап сездә саналды. Һәм инде егетләр Әмир, Айнур. Әйдәгез, башлыйбыз. Әмир әйе, колакчыннарны кия аласыз. Музыканы кабызабыз сезгә һәм инде шулай ук 1 минут. Кыш. Килде. İtek. Kildi. Kildi. Әйе. Kış kildi. Яңа ел. Яңа. Ел жыры. Яңа. Яңа ел жыры. Яңа ел. Жыры. Kildi. Жыры. Яңа ел жыры. Яңа ел жыры. Нормально. Иң мөһиме сиңа ошый, Айнур. Шыршы. Шыршы. Яшел. Яшел. Әйе. Тунын киеп. Тунын. Мә, тун. Тунын. Кар. Тунын киеп. Тун. Тунды. Тунын. Туды. Тунын. Киде. Тундра. Тунын. Тунын. Дальше. Шыршы. Шыршы. Бәйрәме. Бәйрәме. Әйе. Вакыт тамам. Шулай шапкана китә дә, аңлый гына башлыйсың да вакытта бетеп китә. Әфәрин, 2 командага да алар булдырдылар һәм инде беренче мизгелдән без чынлап нәтиҗәне беләчәкбез. Инде дуслар, яңа елга да озак калмады, безнең нәтиҗәләрне белергә дә озак калмады. Ләкин шулай да менә сездән инде без ниндидер тамашачыларга теләкләр ишетәсебез килә. Әлбәттә, сез яңа гасыр кешеләре, яңа буын кешеләре һәм инде менә икенче елга безне нәрсә көтәчәк, нәрсә теләп калабыз микән? Исәнлек, саулык, зур гомерлек, күп акча булсын, җырларны күбрәк тыңлагыз, TikTokны күбрәк карагыз, миңа подписываться итегез һәм авыртмагыз. Бер яктан теләкләрне ишеттек, сезнең дә нинди теләкләрегез бар? Әнвәр, әйдә. Хөрмәтле тамашачылар, сезне киләсе яңа ел белән котлыйм. Сезгә барлык сезнең теләкләрегез чынга ашсын идек. Һәм иң мөһиме, авырмагыз. Менә ул булачак депутат. Анда гимн гына җитмәде. Яңа еллар белән барыгызны да, яңа елларда ак бәхетләр телим. Һәм трендларга ярып яшик. Аңладык. Инде командаларга теләкләре өчен һәм безнең тапшыруда катнашканыгыз өчен зур рәхмәт, сезне дә тәбриклибез. Һәм инде әлбәттә Кыш бабайдан
түгел, Шаян ТВ-дан сезгә менә шундый кечкенә генә бүләкләрне кабул итеп алыгыз. Исәп, нәтиҗә булайрак булды. 4-кә егетләр ачуланмагыз. 7. Алеся һәм Әнвәр командасы бүген җиңү яуладылар һәм инде егетләр әле ел башлана гына сезгә дә шулай зур уңышлар теләп калабыз һәм җиңүләр. Дуслар, трендлардан артта калмагыз, һәр вакытта да бер адымда булыгыз яшьләр белән, дөнья белән, чөнки дөнья шундый матур һәм кызык ул. Без сезнең белән сау булашабыз, дуслар, киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Сау булыгыз.